الله أكبر الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dərsimizni davam etəbiz. Ötən dərsdə qiyamət günündə bulacaq qaybir vaqialar haqında сөйләшеп киткән идек. Az gına искә төшерик. Bir вакыт Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem әйтте, qiyamət günündə kişilər yalan аяк, ялангач килеш һәм сүннәтләнмәгән хәлдә кубарылачаклар, шул халәттә алар бергә җыелачаклар диде. Шуннан соң аның хатыннарыннан берсе сорады: "Эй Аллаһның илчесе, иратлар һәм хатын-кызлар бергә булырлар бит, алар бер-берләренә карарлар бит" дигән вакытта ул әйтте: "Ул көнне эш аңа караганда катырак булыр" диде. Ул көнне эш авыррак булыр, катырак булыр, бер-береңә карау кайгысы, бер-береңә карау теләге ул көнне калмас диде. Һәм Аллаһ Тәгалә дә әйткән иде: "Ликулли мриин минһум яума идин шаъну юних". Ул көнне, ягъни кыямәт көнне, һәр кемнең үз эше эш булыр, һәр кем үзе белән мәш булыр, һәр кем үзе белән мәшгуль булыр. Ул бер кемгә дә, бер нәрсәгә дә, башка бер нәрсәгә дә һич игътибар бирмәс диде Аллаһ Тәгалә дә. Һәм башка бер хадисендә Аллаһның илчесе әйтте: "Кем җентекләп тикшеренелсә, хисап кылынса, кыямәт көнендә ул азап кылыначак". Шуннан соң әйттеләр: "Ай Аллаһның илчесе, Аллаһ Тәгалә әйтә бит: "Фасауфа юхасабу хисабан ясира". Әл-Иншиқақ сүрәсе 8-нче аятта Аллаһ әйтә бит: "Без аны җиңел хисап белән хисап кылырбыз" дип Аллаһ Тәгалә әйтә бит. Дигәч, Аллаһның илчесе әйтте: "Бу хисап кылуга кермәс, бу дөреслектә кешенең гамәлләре күрсәтелер". Мөмин мөселманга Аллаһ Тәгалә аның кылган гамәлләрен әйтер, кылган гамәлләрен күрсәтер һәм мөмин мөселман аны таныр. Ләкин әгәр дәген кыямәт көнендә хисап кылынган вакытта каты итертеп, җентекләп соралса, һәрбер яктан кеше тикшеренелсә, ни өчен эшләдең, нигә болай эшләдең дип ул вакытта шушылай соралса, ул вакытта ул кеше азап кылыначак дип Пәйгамбәрбез аңлатты. Шуңа күрә мөмин мөселманнарның иншаллаһ хисап кылулары ул җиңел булачак. Һәм шуннан соң Абу Хурайрадан хадис китерелде. Ул Аллаһның илчесеннән сорады: "Кыямәт көнендә без Аллаһ Раббыбызны күрербезме? Кыямәт көнендә Аллаһ Тәгаләне күрә алырбызмы?" дигәч, Пәйгамбәрбез мисал китерде. Ап-аяз көнне, көндезге вакытта, өйлә вакытында, әгәр дә бер нинди болыт булмаса, сез кояшны күрә алырсызмы? Яки тулган айны болытлар булмаса, күрә алырсызмы? Дигәч, нәкъ шулай ук сез дә Аллаһ Раббыгызны күрерсез, аны күрү сезгә авырлык китермәс диде. Һәм бүген иншаллаһ кыямәт көненең вакыйгалары хакында сөйләүне дәвам итәбез һәм Пәйгамбәрбезнең башка хадисен алып китәбез. Ибн Умардан китерелә. Аллаһ аларның икесеннән дә разый булсын, үзеннән дә һәм әтисеннән дә. Ани Нәби саллаллаһу алейхи ва саллям قال: Аллаһның илчесе әйтте: "Ала куллукум ра' ва куллукум мас'улун ан ра'iyyatihi". Бу хадис безгә таныш. Бу хадисне еш кына ишеткәнебез бар, ләкин бу хадисне шулай ук еш кабатларга кирәк, чөнки ул бик мөһим хадис булып тора. Аллаһның илчесе әйтте: "Һәрберегез дә көтүче һәм һәрберегез үзенең көтүе өчен җавап бирәчәк".
فالأمير الذي على الناس راع ومسؤول عن رعيته. Кеше өстендә эшләүче, әмир кеше, хуҗа кеше, ул җавап бирәчәк үзенең көтүлеге өчен, үзенең хуҗалыгы өчен. والرجل راع على أهل بيته وهو مسؤول عنهم. Ират ул үзенең аиләсе өчен, үзенең өе өчен җавап бирәчәк, ул аларның көтүчесе. والمرأة راعية على بيت زوجها وهي مسؤولة عنها. Хатын кыз исә ул иренең өендә көтүче һәм иренең өе хакында ул җавап бирәчәк. والعبد راع على مال سيده وهو مسؤول عنه. Һәм кул кеше, хәзер инде әлбәттә куллар юк, ләкин пәйгамбәрбез вакытында бар иде кул кеше, диде. Ул шулай ук көтүче булып тора. Кул кеше дә көтүче, үзенең хуҗасының байлыгы өчен ул җавап бирәчәк. Ала факуллукум ра'ин ва мас'улун ан рa'iyatihi. Сезнең һәрберегез дә үзенчә көтүче һәм һәрберегез дә шушы көтүегез өчен җавап бирәчәксез, диде. Бу Бухари һәм Муслим җыентыкларында килгән сахих хадис. Шушы хадистан аңлашыла, кеше нинди генә урында эшләмәсен, булсын ул югары урында, булсын ул уртачарак, булсын ул түбәнрәк урында, яки кайда гына эшләсә дә, кайда гына яшәсә дә, кемнәр белән аралашса да, ул һәр вакытта да көтүче булып кала. Һәр вакытта да көтүче булып кала һәм һәр вакытта да шушы үзенең көтүе өчен җавап бирәчәк кыямәт көнендә. Һәм Пәйгамбәрбезнең башка хадисе Абу Хурайрадан китерелә, Аллаһның илчесе әйтте ди: "Ма мин сахиби захабин ва ла фидда ла юадди минха хаккаха илля иза кана яумул қиямати суффихат лаху сафаихун мин нар." Нинди генә кеше байлык җыймасын, тупламасын алтыннан яки көмештән, һәм шушы байлыкның хакын чыгармаса, тиешле җирләргә шушы байлыкның өлешен бирмәсә, кыямәт көне аңа шушы байлыклары эрителеп ябыштырылыр. فأحمى عليها من نار جهنم فيكوى بها جنبه وجبينه وظهره. Һәм кыямәт көнендә шушы алтыннары, көмешләре, байлыклары эрителер һәм дәген аның ян ягына, маңгаена һәм дә аркаларына эрителеп ул ябыштырылыр. Куллама буридат уидат лах фи яумин кана миқдаруху 50,000 сана. Һәм шушы эрителеп ябыштырылганнан соң ул суынса, шулай ук ул кире үз халәтенә кайтып тагын эрителеп ябыштырылыр. Шундый көннең озынлыгы ул 50 мең елдан да 50 мең ел шикелле озын булган көндә шулай ул эшләнер. Хәтта яқди бәйнәл гыйбад, хәтта куллар арасында хөкем кылынып беткәнче, диде. Бу Муслим җыентыгында килгән хадис. Шушы хадистә Пәйгамбәрбез аңлатты, кыямәт көнендә кешеләр газапланачаклар. Җәһәннәмгә кергәнче кеше әлбәттә кыямәт көнендә дә газап күрәчәк. Бу дөньядагы нинди гынахлары бар, шушы гынахларына күрә ул кеше хәтта җәһәннәмгә кергәнче үк ул кыямәт көнендә газап кылыначак, диде. Һәм шушы кешеләрнең бер төрен атады, ул да булса бай кешеләр, алар зәкатларын чыгармасалар, садакаларын бирмәсәләр, шәригатьтә тиешле булган өлешне мискиннәргә, үзләре янында яшәгән фәкыйрьләргә бүлеп бирмәсәләр, аларга байлыклары кыямәт көнендә эрителеп, тәннәренә ябыштырылыр, диде. Ничек иттереп тимерне эритәләр һәм тимерне ниндидер савытка салып, аны катыралар, нәкъ шулай иттереп шушы байлыклары дагын аларның эрителеп, аларның үзләренә ябыштырылыр һәм ул катканнан соң аны яңадан җибетерләр һәм яңадан ул кабатланыр, диде. Һәм бу дәвам итәр 50 мең ел буена, диде. Ягъни кыямәт көне буена шушындый газап ул кешеләргә дәвам итәчәк, диде. Һәм шулай ук кыямәт көненең
кайбер куркыныч вакыйгалары хакында Al-Miqdad bin Al-Aswad'tan китерелә. Аллаһ аннан разый булсын. Кала сами'ту набия саллаллаһу алейхи ва саллям якул. Пәйгамбәребезнең әйткәнен ишеттем дип әйтә. Тадни аш-шамсу яумал кыяма минал халq. Кыямат көнне кояш халыкларга, мәхлукларга шуны хәтлек якынайыр. Хәтта такуна минхум камиqdari мил. Хәтта ул аларга мил ераклыгы арасында булыр. Кыямат көнендә кояш шуны хәтлек кешеләргә якын булыр, Аллаһның мәхлукларына шуны хәтлек якын булыр, хәтта ул мил арасы хәтлек кенә булыр якынлыгы диде. Кала Салим бин Амир. Һәм Салим бин Амир исемле сахаба әйтте, ул 100дән артык ел яшәгән бер сахаба, ва ма адри ма яни бил майл. Бу сахаба әйтте, мин дөреслектә белмим. Мил дип әйткәч, нәрсә күздә тотылды. Әмма сафатул ард, мил дигәч, ул җирне үлчи торган үлчәү берәмлегенә әйтелдеме? Һәм беләбез, мил ул җирне дә үлчиләр хәзер инде безнең якта күбрәк километр, ансы таралган бит шулай ук инде мил белән дәген үлчиләр. Ул якынча 1920 метр. Әгәр коры җирдән исәпләсәң, якынча 2 километр. Якынча 2 километр ул 1 мил булып тора. Әүл мил аллази такхулу бихил айн. Яки ул шундый ара микән, каш буяучы карандаш арасы шикелле генә микән ди. Ягъни шулай ук мәйл дип араб телендә әйтелә, кашны буй торган карандашка. Кашны буй торган карандаш, каш кешенең күзендә шушында булса, күзе өстендә булса, шуны хәтлек ул якын дигән мәгънәдә. Һәм ул әйтте, мин белмим, ул шушындый 2 километр аралыгы булырмы, яки аннан да якынрак булырмы? Фаякуну нас аля кадри а'малихим фил арак. Шуннан соң Пәйгамбәрбез хадисен дәвам итте. Кешеләр бу дөньяда кылган гамәлләренә карап тиргә батарлар кыямат көнне. Бик каты тирләрләр кешеләр кыямат көнне, чөнки кояш бик якын булыр. Фаминхум ман якуну иля кa'байх. Һәм кайбер кешеләрнең шуны хәтле күп иттертеп тирләре агачак, хәтта ул аларның тубык сөякләренә хәтлек җитәчәк. Тубык сөякләре белән алар үзләренең тирләрендә басып торачаклар. Ягъни шуны хәтлек аларның күп тирләре агачак. Ва минхум ман якуну иля рукбатайх. Кайбер кешеләрнең шуны хәтлек тирләре күп агачак, хәтта ул аларның тезләренә хәтлек җыелачак. Ва минхум ман якуну иля хакавайх. Һәм кайбер кешеләрнең шуны хәтлек тирләре тагында күп агар, һәм ул аларның билләренә хәтлек җыелыр, билләренә хәтлек җитәр. Ва минхум ман ялҗамуху al-арaqu iljaman. Булыр шундый кешеләр диде, аларны тирләре йөгәнләү белән йөгәнләр. Йөгәнләү белән аларның тирләре йөгәнләр. Кала ва ашара Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям биядихи иля файх. Һәм Аллаһның илчесе ишарат кылды, күрсәтте үзенең авызына, ягъни йөгәнләр белән йөгәнләү дигәне кайбер кешеләрнең тирләре авызларына хәтлек җитәчәк дип ул аларны аңлатты. Ягъни кешеләр шушындый халәттә булачаклар, кояш бик каты кыздырачак, бик каты эссе була, ләкин кешеләр гөнаһларына күрә алар төрлечә шушындый тиргә батачаклар диде. Һәм шушы хадискә охшаган тагын бер хадис китерелә, ул Абу Хурайрадан шулай китерелә. Аллаһның илчесе әйтте: "Иннал гарака яумал кияма ла йذهب фил арди 70 ба'a." Кыямат көнне кешедән чыккан тир, кешедән аккан тир, ул җир астына 70 ба'ка хәтлек китәчәк диде. Нәрсә ул ба' дигән вакытта, ба' ул шулай ук үлчәм берәмлеге. Ул төрле җирдә төрлечәрәк йөри, кайбер җирдә
Мисыр җирлегендә ба дигән үлчәү берәмлеге, аны ул җирлектә йөри 3 метр. 3 метрга Мисыр җирендә әйтәләр ба дип. Кайбер җирлекләрдә ул әз генә кимерәк 2 метр яки кайбер җирләрдә метр 700. Метр 70 сантиметр, метр ярым дип әйтергә була. Ягъни 70 бака хәтлек ул тир җир астына китәчәк. Ягъни 3 метрдан алып исәпләсәк, 70кә тапкырласа 210 метрга кешенең тире ул җир астында китәчәк. Ягъни шуны хәтлек кешенең тире күп агачак һәм җирдәген кыямәт көне шуны хәтлек тирне бик каты сеңдерәчәк, хәтта ул 200 метрга хәтлек җир астына китәчәк. Җир астына китәчәк, калганы кешенең тубыгыннан яки биленнән яки авызына хәтлек булачак диде. Ва иннаху ла яблугу ила афвахин нас. Һәм һичшиксез дип әйтте Аллаһның илчесе, ул кешеләрнең авызларына хәтлек җитәчәк, ау азанихим, яки кулакларына хәтлек аларның җитәчәк диде. Әле бу җилгә киткәннән соң күбесе җир астына китә һәм әле аннан калганы кешенең авызына яки кешенең кулагына хәтлек җитәчәк дип Пәйгамбәрбез аңлатты. Бу Бухари һәм Муслим җыентыкларында килгән хадис. Аны әлбәттә буларны уйласак, монда уйланыр әйберләр бик күп. Һәрбер кеше әлбәттә үзе хакында аны уйлаячак, шит якка әлбәттә аның карарга вакыты да, теләге дә булмаячак. Һәрбер кеше тирдә батып торачак, кемнекедер әзрәк, кемнекедер күбрәк. Һәр кешенең кылган гамәлләренә, гөнаһларына карата аның тирләре агачак. Һәм кыямәт көнендә әлбәттә бик авыр шушындый вакыйгалар булачак. Нәрсә кешене кыямәт көнендә шушындый авырлыклардан коткара алачак? Нәрсәләр кешене коткара алачак? Әлбәттә, бер әйбердә кешене коткармый, кешене коткаручы ул бар тик Аллаһ Таала гына, ләкин ниндидер сәбәпләр кылу сәбәпле Аллаһ Таала кайбер кешеләрнең хәлләрен җиңеләйтергә мөмкин. Һәм шулар хакында хадис китерелә. Абу Хурайрадан кала Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям, Аллаһның илчесе әйтте: "Ман нафаса ан муслимин курбатан мин курабид дунья, нафаса Аллаһу анху курбатан мин кураби яумил қиямah." Кем бу дөньяда яшәгән вакытта башка мөселманның авырлыгын җиңеләйтте, Аллаһ Таала да кыямәт көнендә аның бер авырлыгын җиңеләйтер. Бу дөньяда яшәгәндә кем башка мөселманның хәлен җиңеләйтте, авырлыктан ул кешене чыгарды, ул кешегә насихатын бирде, ярдәм итте, яки ул кешене юатты, Аллаһ Таала да шушы кешегә кыямәт көнендә бер кайгысыннан котылырга ярдәм итәр, бер кайгысын ул кешегә җиңеләйтер диде. Һәм бу Муслим җыентыгында килгән хадис. Башка бер хадис, ягъни беренче кешегә ярдәм бирүче нәрсә шушы хадистан аңлашыла, ул үзенең мөмин, мөселман кардәшеңә ярдәм итү. Ярдәм булырга мөмкин физик көч белән, булырга мөмкин нәрсәдер күчерү, нәрсәдер ташу, булырга мөмкин, яки ярдәм булырга мөмкин үзеңнең сүзең белән, яки үзеңнең нинди дә булса бер гамәлең белән, яки башкача, ничек кенә булса да син аның хәлен җиңеләйтсән, иншаллаһ, Аллаһ та синең хәлеңне җиңеләйтәчәк бик авыр вакытта кыямәт көнендә. Һәм икенче кешегә ярдәм бирүче нәрсә, аның хакында Абдуллаһ бин Мас'удтан риваят иттереп китерелде. Аллаһның илчесе әйтте: "Хусиба раҗулун мимман кана каблакум." Сезгә хәтлек яшәгән бер кеше кыямәт көнендә хисап кылынды. "Фалам юҗад лаху минал хайри шәй." Һәм аның бер нинди изгелеге дәген булмады. Аңа ярдәм итәрлек аның бер нинди изгелеге дә булмады. "Илля аннаху кана юхалитун нас." Ләкин бер изгелегеннән кала, ул кешеләр белән сату алу итә иде. Сатып ала иде кешедән һәм үзе дәген шушы сатып алган әйберне башкаларга сата иде. "Ва кана муассиран." Һәм ул бай иде.
ягъни акчасы күп иде, сату алу белән эшләгәч, бизнес дип әйтергә була, аның хәле яхшы иде. Ягъни җиңел халәттә, байлыкта ул яши иде. فكان يأمر علمانه أن يتجاوزوا عن المعسر. Һәм ул үзенең эшчеләренә, үзе астында эшли торган, сату алу белән эш итә торган үзенең яшь егетләренә әмер итә иде, буйра иде. Әгәр дәген авыр хәлле кеше килсә, фәкыйрь, мөмкинчелеге җитеп бетмәгән шушындый кеше килсә, аны гафу итүне ул аларга әмер итә иде. Кала Аллаһу азза ва джал, Аллаһ Тәгалә әйтте: "Ана ахакку бизалика минк. Таҗавазу ан абди." Аллаһ Тәгалә әйтәчәк диде кыямәт көнендә: "Мин ул кешегә караганда хаклырак, һәм шуңа күрә минем колымны гафу итегез." Дип ул шулай Аллаһ Тәгалә әйтәчәк диде. Аны бу кеше сату алу иткән вакытта, әгәр дә аңа авыр халәттә кеше килгән булса, фәкыйрь кеше булсын, ярлырак кеше булсын, ул аңа тиенен әлбәттә сорамый иде. Әгәр дәген булдыра алмаса, бирә алмаса, ул аны гафу итә иде. Аннан башка аны сорап тормый иде. Һәм шушы кешегә карата, кешеләр белән эшләгәндә җиңел булган өчен, башка кешеләргә ул җиңеллек китергән өчен Аллаһ Тәгалә дәген аны хакында әйтәчәк: "Минем колымнан да гөнаһларын кичерегез" дип Аллаһ Тәгалә әйтәчәк. Ягъни минем колымның гөнаһларына игътибар итмәгез диячәк. Менә бу дагын кешегә кыямәт көнендә ярдәм бирәчәк. Әгәр дә кеше бу дөньяда яшәгәндә башкаларга җиңеллек китерсә, әлбәттә Аллаһ та аңа ул кешегә кыямәт көнендә җиңеллеген китерәчәк. Һәм Абу Катададан да китерелә: "Аннаху талаба гариман лаху фатавара анһ." Абу Катададан бер риваят булып китерелә: ул үзеннән бурычка алган бер кешене эзләде. Ягъни акча биргән иде бурычка бер кешегә, һәм ул кешене эзләде. Фатавара анһ. Теге бурычка алган кеше кашып йөри башлады. Аның күзенә күренмәскә тырышты. Ягъни бу еш кына була торган хәл, кемдер акчага бирә һәм вакыт җиткәч кайтарып алырга дип тә кешене эзли башлый, тегесе кашып йөри башлый. Thumma wajadahu faqala inni musir. Шуннан соң бер вакыт ул аны барыбер эләктереп алды, бер вакыт ул аның белән барыбер очрашты. Шуннан соң ул бурычка алган кеше әйтте: "Дөреслектә мин авыр халәттә, минем мөмкинчелегем юк, мин финанс якларым буенча авыр халәттә" дип әйтте. Кала Аллаһ. Шуннан соң Абу Катада ант иттерде: "Аллаһ белән ант итәсеңме?" диде. Фaqala Аллаһ белән ант итәм диде. Ягъни ул аны ант иттерде. Кала фа инни сами'ту Расулаллаһи саллаллаһу алейхи ва саллям якул. Шуннан соң Абу Катада әйтте, бурычын биргән сахаба әйтте: "Мин Аллаһның илчесенең әйткән сүзләрен ишеттем. Ман сарраху ан юнҗияху Аллаһу мин кураби яумил қиямah фалюнаффис ан масир ау ядау анху." Кем кыямәт көнендә берәр нинди бәла казадан, авырлыктан котылырга тели, ул бу дөньяда яшәгән вакытта авыр кешенең хәлен җиңеләйтсен, яки ул кешене бөтенләй калдырсын. Ягъни бурычка бирәсең икән, ул вакытта әгәр дә авыр кеше бирә алмый икән, ул вакытта хәерле булып тора бурычның барысын да алу түгел, бурычка биргәннең яртысын мәсәлән алу. Күпмедер өлешкә ул кешегә җиңеләйтү, яки аннан да хәерлесе әлбәттә аны бөтенләй гафу итү, бурычыңны таләп итмәү. Әгәр дә шулай эшләсәң, Аллаһ Тәгалә дәген кыямәт көнне сиңа ярдәм итәчәк, синең кайгыларыңны җиңеләйтәчәк диде. Менә бу дагын шулай ук кыямәт көнендә файда китерүче нәрсәләрдән. Һәм шулай ук башка бер хадисне дә алып киттек.
Huzayfadan kitiriladi, Alloh taolaning elchisi aytdi: "Anna rajulan mata fadakhala al-jannah." Bir kishi vafot bo'ldi, ham ul jannatga kirdi. Faqila lahu ma kunta ta'mal. Ham shundan so'ng ul kishidan so'raldi: "Narsa ishi eding sen bu dunyoda? Ya'ni ne sababdan sen jannatga kiritilding?" Faqala inni kuntu ubay'un nas. Hamul aytdi: "Men sotu olu bilan ish eta edim. Fakuntu anziru al-musir va atajawazu fi as-sikkati aw fi an-naqdi faghfira lah." Men kishilar bilan sotu olu ishi edim, ham avur halla kishi kelsa, men anga vaqt bera edim. Avur halla kishi mendan olib tursa, narsanidir, men anga vaqt bera edim, uni shunda o'q talab etmay edim. Vaqti yetib uni talab etmay edim. Va atajawazu fi as-sikkati aw fi an-naqdi. Ham men bo'lsin ul kichkina oqsha, bo'lsin uzur oqsha, shusha oqshalarni olуда men ul kishini g'afu eta edim. Ul kishiga vaqt bera edim, hamul shusha vaqtdan so'nda ketira olmasa men uni g'afu eta edim. Faghfira lah, ham ul kishida g'afu qilindi, ul kishinda Alloh taolo g'afu etdi, hamul jannatga kiritildi dedi payg'ambarimiz. Bu Buxoriy jeyintig'ida kelgan sahih hadislardan. Ham shusha hadislarni albatta ko'p keltirishga bo'la, lekin shusha hadislardan shuni anglarga bo'la, kim bu dunyoda kimgadir bo'lsa foyda keltirdi, avur vaqtda albatta u shul kelishgina qolmay, Alloh taolada u kishiga foyda keltirishak, u kishining halin yengillaytishak. Shunga ko'ra baribizga dag'in shusha hadislarni o'ylab, fikrlab, bir-birimizga yordam etishib yashovlarimizni Alloh taolo nasib aylasin. Ham qiyomat kunida bek avur vaqtlarda bosib turgan vaqtda Alloh taolo da shu sababdan bizlarni g'afu etib, o'zlarining jannatlarına kiritirga har birimizni de nasib aylasin. Subhanakallohumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka va atubu ilayk. Allahu akbar, Allah